Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина таба кайбер темалар турында кыскача. Сөт шынма ветеринария санитария экспертизасы хезмәткәрләре лаборатор шартларда сөт продукциясының фальсификатка тикшерделәр. Барыбер түләргә туры киләчәк, бурычларны түләтү тәртибе үзгәрде. Татарстанда гөмбәчеләр өчен күптән көтелгән вакыт җитте, әмма беренче кәрзиннәр шатлык кына китермәгән. Сезон башыннан республикада гөмбә белән агулануның 8 очрагы теркәлгән. Шуның белән бергә йыланнар, талпаннар куркынычы да яный. Толырак калдагы минутларда. Җылы һава торышы һәм көчле яңгырлар республика халкын урманнарга җәлеп итә, ләкин статистика күрсәткәнчә, табигатьнең барлык бүләкләре дә куркынычсыз түгел. Зыян күргән 8 очракта табиблар интоксикацияны ашарга яраклы төрләргә охшаган ялган опята һәм аксыл поганкалар куллану белән бәйләп аңлата. Табиблар катгый киңәш итә, әгәр аз гына булса да шик тудырса, гөмбәне ташлау яхшырак. Собираем только те грибы, в которых вы 100% уверены, так как у съедобных грибов есть, к сожалению, несъедобные ложные двойники. Собирать грибы целиком, не отделяя его на части, не пробовать грибы на вкус, так как на поверхности гриба и внутри гриба имеются токсины. Далее собирать те грибы, которые молодые, свежие, не заострять внимание на дряблых, червивых, старых грибах. Уңышны трассадан еракта урманда җыярга киңәш ителә. Шулай ук пакетка караганда җилләтелә торган савыт, кәрзиннәр сайларга киңәш ителә. Ябык җылы урында агулануга китергә мөмкин бактерияләр үрчәү куркынычы булырга мөмкин дип сөйләде Гүзәл Лотфуллина. У каждого гриба есть особенности термической обработки, это нужно учитывать. Готовые грибные изделия не хранить долго, так и в теплых условиях, закрытой банке, это риск размножения бактерий, соответственно, в дальнейшем это может привести к отравлению. Если же отравление произошло, то есть это уже неотложное состояние, необходимо вызывать скорую медицинскую помощь. Әгәр дә сез агулангансыз икән, ашыгыч ярдәм чакыртырга кирәк. Агулану вакытында күңел булгану, кысу, эч авырту кебек беренче симптомнар булырга мөмкин. Необходимо, конечно же, сообщить диспетчеру, что предварительно вы отравились грибами, каким видом гриба, остатки гриба это сохранить. Согласовав с диспетчером, уже можно пациенту оказывать до прибытия скорой медицинской помощи уже непосредственно помощь пациенту на месте. То есть это промывание желудка, дать энтеросорбенты, обеспечить покой и теплое питье до прибытия бригады скорой медицинской помощи. Моннан тыш гөмбә җыйганда талпаннар, йыланнар турында да онытырга ярамый. Табиблар экипировка турында искә төшерәләр. Урманга кергәндә озын аяк киеме, җиңле ябык кием кияргә кирәк. Соңыннан талпан булу-булмавын карарга, йылан чакканда кичекмәстән медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Сөт шынмы, бүген моны ветеринария санитария экспертизасы хезмәткәрләре ачыклады. Лаборатор шартларда сөт продукциясының фальсификатка тикшерәләр. Шулай ук аларны куркыныч авырулары булу-булмавына да тикшерәләр. Тикшерүнең ничек үткәрелүе, намуссыз тәэмин итүчеләр һәм җитештерүчеләр нинди хәйләләргә барырга мөмкинлеге турында алдагы материалда сөйләрбез. Базар әйләнеше фальсификат кертмәс өчен сөт продукциясының һәр партиясы тикшерелә. Ветеринария санитария экспертизасы хезмәткәрләре продукцияны лаборатория шартларында тикшерәләр. Мәсәлән, белгечләр кислоталыкка, майлылыкка, яңа булга, төрле өстәмәләр булу-булмауга анализлар ясыйлар. Süt satışçılar su salalar, ya üstüne alırlar sütünü, ya abrat kuşalar. Или иске sütünü яңа süt белән кушып саталар. Шундый сату булмасын өчен без һәрбер sütне тикшерәбез. Кайнатып карыйбыз. Җәй көне сөт һәр 2 сәгать сайын тикшерелә, чөнки эсселек аркасында продукцияның тизрәк бозылуы, әчү куркынычы арта. Кайчагында иске сөтне яңа сөт белән булгата алалар. Бу шулай ук лабораториядә билгеләнә. Гомумән экспертиза үз эченә берничә этапны ала. Физик-химик тикшерүләр ярдәмендә сөт продукциясының ни белән булса да сыйкландырылуын белергә мөмкин. Әйтик, чын атланмай сары, җылы төс белән билгеләнә, әмма маргарин өстәлсә, ул салкын, зәңгәр төстә булачак. Сөт килгәч, иң беренче без карыйбыз, документларны тикшерәбез, нинди районнан килгән, благополучный район микән, чилләр юк микән ул районда, шуңа карыйбыз. Если бу нәрсә дөрес булса, карыйбыз, тикшерәбез температурасын, температура
сатылмырга тиеш. Onlar indi продукцияны тикшерү үткәрелә. Бары тик тискәре нәтиҗәләре алгач кына барысында сатуга чыгарга рөхсәт ителә. Чалыга сөт, каймак, котланмай, иремчек, тукай, Актаныш, Минзәлә районнарыннан килә. Бүгенге тикшерү продукцияның куркынычсыз булуын раслады. Шуңа күрә аны сату рөхсәт ителә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Барыбер түләргә туры киләчәк, бурычларны түләтү тәртибе үзгәрде. Бу хакта Салым хезмәте инспекциясе хезмәткәрләре искә төшерә. Хәзер барысы да суд тикшерүләреннән башка да алып барыла. Моның өчен бурычның суммасы һәм аның булу факты да җитә. Процесс закон дәрәҗәсендә регламентланган, үтә күренмәле һәм гадиләштерелгән тәртиптә уздырыла. Салым хезмәте хезмәткәрләре судка мөрәҗәгать итмичә банк счетларыннан бурыч өчен акчаны алырга мөмкин. Бу гражданнарның аерым категорияләренә кагыла. Мәсәлән, милеккә, җиргә һәм транспортка салым, һөнәри керемгә салым, түләргә тиешлеләргә һәм башкаларга. Салымның түләнми калган өлеше булганда, салым органы бурычлы кешегә салым түләтү турында таләпнамә җибәрә. Таләпнамә вакытында үтәлмәгәндә, салым органы салым бурычын банклардагы акчалар исәбеннән түләтү турында карар кабул итә һәм аны физик затка җибәрә. Түләтү турындагы карар бурычлыга салым түләүченең шәхси кабинеты яки бердәм дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинеты аша Яки аңа заказлы хат җибәрәләр 7 көннән соң, аны кисәткәннән соң бурычлы ягыннан каршы килүләр һәм шикаятьләре юк икән, салым инспекциясе хезмәткәрләре акча түләтү турында карарны формалаштыралар һәм банкларга юллыйлар. Чалы буенча гына да 400 миллион сумнан артык сумга 15 меңнән артык карар җибәрелгән инде. Башкару производство турында законның 101 маддәсе нигезендә салым бурычлары СВОда катнашучылар керемнәре, алимент буенча түләүләр, социаль пособиелар хисабына тәэмин ителә алмый. Шул вакытта бу керемнәрне яклау гарантияләрен гамәлгә ашыру бурычлының счетларына хезмәт күрсәтүче банкларга яисә башка кредит оешмаларына йөкләнә. Күрсәтелгән керемнәрдән салым бурычлары мәҗбүри рәвештә алынмасын өчен банк счетлары ачылган кредит учреждениесенә түләтү гамәлләрен туктатып тору турында гариза белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Күрсәтелгән керемнәрдән акчалар мәҗбүри рәвештә алынмасын өчен банк счетлары ачылган кредит учреждениеләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Түләтү буенча гамәлләрне туктатып туру турында гариза язу мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Заказ автобусов для групп от 17 до 53 мест, вахты, свадьбы, корпоративы, туристические поездки, экскурсии. 24 июля в 19:00 ресторан «Кинза» встречает гостей. Суперзвезда 90-х, невероятная Альфина Азгамова, восходящие звезды Хаят и Руслан Керамыддинов. Приходи на концерт сам, подари билет родителям, устрой незабываемый выходной в ресторане «Кинза». Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.